Сәлем, аваз үзгәртсәм. Дусларыгызның татарча сөйләшәсе килмәсә, алар бер капчык бәрәңге кебек ятса, ни эшләргә мөмкин? Кешене нәрсә дә булса эшләргә мәҗбүр итәр берничә ысул бар. Беренчесе согып төшү, ләкин кешеләр дөмбесләргә ярамый. Икенчесе мотивация бирү. Һәм хәзер мин дусларыгызны татарча өйрәнергә мәҗбүр итәр берничә сәбәп турында сөйлим. Беренчедән, татар теле японча итеп күрсәтеп була. Маңгаеңа моң шиннанию. Нәни? Икенчедән, татарлар планетада иң зур офис хезмәткәрләре һәм иң зур ил гражданнары. Что вас много, а республика маленькая. Әй, бөтен планета Татарстан республика дигәнегез офис. Өченчедән, татарча белү сихер һәм сөйләм асталыгызга бонус өсти. Хәзер моны тикшерәбез. Так, загрузка. Дүртенчедән, татарча сөйләшү үзбекләрне аңлау дигән сүз. Бәло, бушайсыңмы? Әйе,